Физик мөмкинлеге шикле булса да конкурста катнашырга булдым ди Рәшид Зыйддинов. Машина йөртүдә 47 еллык стажы бар аның. Яртысыннан артыгы бер аяксыз хәлдә. Ярышка исә махсус җиһазландырылган машинасында килгән. Артыннан тузан гына уйнап кала. Старт. Bir katıldım, kullandım, elde bitmeyelim bile kolturata. Kıyınırağın elbette, no benim maşına kilengen avtomat mıntı. Mena indi ayaksız, şu maşinada jaydılar. 16 катнашучының икесе генә хатын-кыз. Иратлар машинаны яхшырак йөртә дию белән риза түгел ди Наталья Березовская. Лаеклы ялга чыгар алдыннан гына таныклык алган. Әйтүенчә, машинаң булу бәхет икән ул. 14 лет у меня стажа. 14 ел инде машина йөртәм. Балаларым икенче шәһәрдә, алар янына да җилдереп кенә барып кайтам. Бакчага кирәк булса да чиләкләр, авыр әйберләр күтәреп йөрисе түгел. Машинама тиеп алып барам. Шул кергән чәчләрен түбәтәе астына яшергән Нәфис Маннановка 73 тула. Күңелем картаюны белми ди. Машинаны үзе йөртерлектә, онык чыкларында йөрәтерлек дәрте бар. 50 елдан артык тәҗрибәсе булган шофер өчен машина якын дуска әйләнгән. Безнең әти атта эшләде. Бездә атта йөрергә туры килде. Ну, машина инде Машина абыйлар машинада эшләде минем. Шуның өчен машина кызыктырды. Әлмәт, Балташ, Биектау, Бөгелмә, Лаеш, Саба ерак юлдан килеп тә башта юл йөрү кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә яхшы белүләрен исбатладылар. Практик яктан чыныккан булуларында күрсәтергә туры килә. Катнашучыларны Рифкат Миңнеханов сәламләде. Радостная вещь вам сообщу. Сезнең өчен шатлыклы хәбәр җиткерәсем килә. Киләсе елга катнашучыларның Казанга килү, кайту чыгымнарын үз өстебезгә алабыз. Монда әби бабайлар катнаша дип әйтү дөрес түгел. Сез барыгыз да әле яшь егет кызлар кебек уңышлар телим. Шулай ук ПДДны да яхшы бирәләр, вождение да бик яхшы бирәләр. Аларга без рәхмәтле. Алар бөтен программаны беләләр, алар әзерләнеп киләләр. Автобабай конкурсы быел 11-нче мәртәбә уза. Иң тәҗрибәле һәм оста машина йөртүчеләргә дипломнар һәм акчалата бүләкләр. И первое место занял Еремеев Алексей Михайлович, Чистопольский район. Җиңүче дип Чистай районыннан Алексей Еремеев танылды. Хатын-кызлардан беренчелек Казаннан Миләүшә Исмәгыйлова да. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.